Бу әкият сер тотмас үрдәк турында. Яңа хәбәрләрне, чынны да, ялганны да, барысын сөйләргә яраткан үрдәк турында. Бердән бер көнне йорт хуҗасы өтен иярткән һәм урманга ауга киткән. Һәм кайтмаган. Хайваннар хуҗалары өчен борчыла башлаганнар. Уйлап караган алар һәм хуҗаны чакырып кайтырга берәрсен җибәрергә булганнар. Үрдәк оча да, йөзә дә, йөгерә дә белә икән. Шуңа хайваннар аны җибәргәннәр. Үрдәккә хуҗа белән этнең өйдә юклыгын берәүгә дә сөйләмәскә кушканнар. Исәнме, үрдәк? Кая барасың? Урманда хуҗабызны эзлим. Җитмәсә, этебез дә аңа ияреп киткән иде. Хәзер йорт җирне саклаучы берәү дә юк. Аларны чакырып кайтырга иптәшләрем мине җибәрделәр. Синең өең еракмы соң? Менә шушы сукмак безнең өйгә туп-туры алып бара. Бер кешегә дә әйтмә, кара. Мин инде андый усалларның берсе дә түгел. Синең серләреңне белсәм дә, каян килүеңне күрсәм дә, сиңа зарарлы эш эшләмәм. Кемне генә очратса да, бөтен серләрен сөйләп биргән ул. Куянга да, аюга да, бүрегә дә. Исәнме, үрдәк? Кая барасың? Багалмакай, матур апакай, минем хуҗамны күрмәдеңме? Янында эте дә бар иде. Шибәрләрнең шибәре, гәүһәрләрнең гәүһәре. Күрдем мин аны. Янында кәкре койрыклы эте дә бар иде. Булышыйм сиңа, үрдәк. Минем белән бар. Төлке үрдәкне үзенең оясына алып килгән. Һәм йозакка бикләп ябып калдырган. Ә үзе хуҗасыз йортка барып кайтырга уйлаган. Тагын бер тавык талып кайтырга булган. Ләкин хуҗа уяу кеше булган. Шуңа дошманнарына каршы һәр җирдә капкын куйган. Үрдәкне тыңлаган һәр җәнлек тузакка эләккән. Кирпе белән куян читлеккә, аю белән бүре чокырга, ә төлке капкынга. Хуҗа кайткач, хайваннар аңа барысын да сөйләп биргәннәр. Сер тотмасны шундый зур эшкә кушуларына алар бик нык үкенгән. Бераздан үрдәк тә өйгә кайткан. Хәзер инде ул күп сөйләшми, кайчак бакылдый гына.